Менә карагыз, Денис, то есть любой, менә мелочный ты просто туда кашель, менә мин ышанмыйдым, что ул лечит, эме. Недавно гына бала бик каты кашель итәдер. Менә монда куштым да. Аңа специальный программалар бар, һәм күрсәтәм. Яна ул. Бер дару бирмәдем. Бала каты җиткерә. И настройкадан, программадан таптым. Вот есть программы автоматические, монда уже все задано, даже не тирге кирәкми, как бы задавать не надо дип әйтимсең инде. Программа есть. И мин нашла кашель. Например, һәм сезгә күрсәтәм кашель нашла. Голова, горло, диарея, ЖКТ. Менә кашельне таптым. И когда вот менә аңа басасың, менә окей бар. Окей басасың да, и монда зонасын күрсәтә, күрәсеңме, зона. Где надо ставить. Балага 2 яшь. Уйлап карас, бала каты җиткерә. И вот так неткәч, менә һәм он начинает действовать. Хәзер тотап тор. Анан соң хәзер үк нитергә тиеш хәзер. Югары хәзер тотап тор. Мощность. Про мощность забыла. Мощность балаларга, конечно, күп ярамый, потому что теге шимерләп тора дип әйтмисең. Шимертеп ала торган. Да, вот мин балага куям, 2 яшьлек балага 15 хватает. Например, зур балага 13 сизелә. Менә бу әйтеп куясыңмы? И моның вакыты бар. И когда вакыт бетәме, начинает пищать. Менә бу әйтеп куясыңмы? Менә бетә. И аның бар, конечно, второй зонасы. И второй зона бу беткәч, менә 5 минут беткәч, вторая зона показывает. И анда получается, менә монда куя. Ул зонаны күрсәтә, и монда куясың. Когда вакыты бетә, все начинает пищать. Днем и вечером куйдым балага, 3 көндә кашеле бетте. Никаких таблеток. Вообще бирмәдем. 0. Вот благодаря бу аппаратка. И монда мин, конечно, бер тапкыр аркам алып китте. Bilмим, то ли хандроз, то ли что, под лопаткой. Тик боль дип әйтимсең инде. Куйдым, менә булай итеп куйдым. Монда, конечно, не аппликаторлар кирәк. Сильная боль, куйдым, мощность где-то 20-30. И беләсезме, иртәнге торгандаймы, как будто җиңеллек дип әйтимсең, менә бер сеанстан әле. Менә боль мин вечно тик поездда барганда, мин менә бу нәрсә, хандроз дип аталам. Вот, короче, менә минем шу авырта инде. Иногда дают так. Бер нәрсә не спасает. Таблетка да не спасает. Менә моны әйтәм, куеп карыйм әле. Бер куйдым, ничә аны бер генә зона, по-моему, 30. И беләсезме, иртән торганда все нормально. Бер дигәндә сеанстан. Потому что иногда бывает то, что ничего не спасает. Менә бу кемнең аласы килсә, бу как бы золотая палочка, выручалочка. Без таблеток. 7500 микән где-то. Консультация белән. Консультация белән. Да. Да, менә аның еще китабы бар. Китап буенча бер нәрсә аңламыйм, все равно мин теге менә мондагы программалар белән бераз ориентироваться башладым. Детский доктор да бар монда. Если у человека высокая температура, зоналарга куеп, менә, например, монда точкаларын күрсәтә, куясың да, минуты сүнгәч все аласың. Икенче зонаны күрсәтә, шунда куясың. Кемнеңдер башы авырта бик катаймы? Менә даже от головной боли монда нидер бар. Менә ойратның әтисенең нәрсә дип әйтмисе, аркалары авырта. Грыжа. Менә шуңа сеанс куйдым, менә бераз хәлләнә башлады дип әйтмисе инде. Но монда 1-2 сеанс белән булмый, әгәр дә теге нәрсә дип әйтмисе, зуррак киткән булса инде, 1 ай, 2 ай точно вот лечитергә кирәк.